Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Нәрсә, Роберт? Минем дә узган атнаның төп яңалыгы бар. Узган атнаның төп яңалыгы Татарстан мәктәпләре янәдән укучыларын каршы алды. Утыр, Роберт Бишле. Мин итәп утырам. Каршы эндәшмә икеле. Әлифбага шаганмы? Юк. Башлыйбыз. Яңалыклар карыйбыз, тыңлыйбыз. Вахитов район суды Финикага нигез салган Зигмунд Зигмундович, Марат һәм Эдвард Сабировларны үзләрен күрмигенә читтән торып кулга алган. Күрәсен, гаеплеләр зыян күрүчеләргә дә түләүләрне шул рәвешле, акчаларны күрсәтмигенә башкарырлар инде. Сайлауларга кадәр 2 атна калды. 6400-дән артык кандидат бер партия теркәлгән. Көндәшлек дәрәҗәсе бер урынга 10 кешедән дә артык. Без сайлауларга барырга кирәк дип уйлыйбыз. Әгәр сез теркәлү урыны буенча яшәмисез икән, мобиль сайлаучы хезмәтеннән файдаланып була. Ә син үзең барасыңмы сайлауларга? Кем белә, бәлкем барырмын, бәлки менә бу мобиль хезмәттән файдаланырмын. Кем белә. Узган атнада җәй тәмамланды. Кызганыч. Моргенштерн Гордонга интервью вакытында татар кызы йөрәген әсир итүен белдерде. Тагын татар һәм башкорт телләренең бер булуын аңлата ул. Менә вода лежит башкортча ничек булыр икән? Хуята. Татарча ничектер матуррак яңгырый. Килешә. Казанның Минск 57 адресы буенча урнашкан йорт лифтында ир кеше мәетен тапканнар. Соңрак ачыкланганча, йорт подъездында ир-атлар арасында бәхәс чыга. Ир кешеләрнең берсе икенчесенә сайгадан атып җибәрә һәм качмакчы була. Әмма аны тиз арада тоткарлыйлар. Бәхәс җир сатып алу өчен 4 миллион сум акча түләргә теләмәү аркасында килеп чыккан ди. Акбарс чирлидер кызларыннан башка калган. Клуб җитәкчелеге кызларның матчларда бүтән биемәячәкләре турында рәсми рәвештә белдерде. Чөнки хоккей гаилә бәйрәме, кайбер хатыннар ирләре каршында шибәр кызлар биеп йөрүенә азарланган ди. Казанда үз-үзләренә ышанмаган шикләнүче хатын-кызлар никадәр күп булып чыга түгелме соң? Ә менә син ул кызларга игътибар итәсеңме? Әйт әле дөресен. Итәсең. Казанда узачак махсус олимпиаданы, дөнья күләм кышкы уеннарны коронавирус белән бәйле вәзгыять аркасында 2023 ел башына күчергәннәр. Менә сиңа Казанда юлларны кышын ничек салмакчы булалар икән соң алар? Кем белә? Кар өстеннән. Әлбәттә, нефтчылар көненә Хабиб килгән. Җырчы түгел. Көрәшче, сугышчы. Шәкшәк, бавырсак ашап әлмәт буенча йөргән, безнең президент белән фотога төшкән. Менә Сабантуй вакытында килгән булса, ичмасам, көрәшеп тә карый алган булыр иде, әйме? Цирк. Соңгы яңалыкта спортка багышлана. Якшәмбедә Казанга Уэльс җыелмасыннан Гарет Бейл килгән һәм белорусларны 2-3 исәбе белән җиңде. Белоруслар өчен үзәк стадион хәзер өйдәге арена кебек. Валец кыр сыйфатының начар, коры булуын азарланган. Бу белорусларга 2 гол кертергә ярдәм иткән дип саный Бейл. Бейл безгә кабат килсә, газонны Реал җанатарлары күз яшьләре белән чылатып чыгарбыз инде. Соң Реалда уйнаганда Испаниянең идеаль кырларында да Бейл гол кертә алмады бит. Ниме? Бары тик гольф. Сезгә сөйләнәсе яңалыклар шушылар иде, хөрмәтле караучыларыбыз. Дөрес әйтә, барысы. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Менә карагыз, барысын да дөрес сөйләп бит. Сау булыгыз.